Поздравляю вас с 74-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Bir yıl ilk teşerilgen kadrlar bu. 9 may Jiңу parады. 1000 yıllık meydanında olma teşerillikte urun yok. Kreml şireminde minglegen kişi. Olғы safta Büyük Vatan Soğuşu veteranları. Meydan ortasında harbiler. Onlar mında 2000'den artıq qatnaşuшы. Jiңу paradınдағы tantanalı şaralarını qorar için en uңайлы урын менә шушында Qozan kirməni буендағы яшел şirem üstündeydi. Быйыл ise 1000 yıllık meydanında bir нәрсәдә булмаячак. Быйыл ise pandemiya 24 июньдә тантаналы йөреш көне узачак. Ул Ирек мәйданында була. Анда нибары 1000 кеше һәм 40 дәнә техника катнашыр дип көтелә. Әмма узган елга танылган Т-34 танкы, артиллерия кораллары, Катюша, ГАЗ-21 машиналары булачак. Быйыл Qozan гарнизоны гаскәрләре гадәттәгечә менә шушыннан Карл Маркс урамы буйлап атлаячак. Әлбәттә, быйыл кешеләр саны әзрәк булыр дип көтелә. Күргәнегезчә, бу вакытта Ирек мәйданында инде әзерлек эшләре башланды. Хәзер Ленин һәйкәле каршысында сәхнә төзәләр. Соңгы тапкыр Jiңу парадымында 2016 елда узган иде. Моннан тыш былтыр шәһәрнең үзәк урамнарын үлемсез полк акциясын уздыру өчен япканнар иде. Быел тантаналы йөреш өчен ябыла. Хәрәкәт чикләнүе Карл Маркс зур кызыл һәм аларга илтә торган урамнарга кагыла. Продолжительное время перекрытия и ограничений дорожного движения связано прежде всего. Юл хәрәкәтен узакка чикләү иң беренче чиратта мәйданны дезинфекциялау белән бәйле. Бу ничек булачак? Махсус машиналар, махсус дезинфекция сыйыклыгы белән тулысынча колонналар йөргән урамнарны өстлекләрне эшкәртергә тиеш. Былтыргы парадка районнарда яшәүче Büyük Vatan Сугышы хезмәт һәм тыл ветераннары 100ләгән кеше чакырылу булса, быел Роспотребнадзор киңәшләре буенча катнашучылар саны чикле. Ветеранов Великой Отечественной войны, тружеников тыла. Ветераннар тыл хезмәтчәннәре сәламәтлекләренә карап 20 кеше чакырылачак. Бу замана таләбе. Алар бер-берсеннән 1,5 метр ара калдырып утырачак. Моннан тыш ян-яктан кыймалар куелыр дип көтелә. Һәм әлбәттә битлек, перчатка, антисептик. Ветеран-волонтер һәм оештыручылар да битлек перчаткадан булачак. Моннан тыш өстәмә антисептик һәм катнашучыларга дымлы салфеткалар таратылыр дип көтелә. Марш атлаучылар репетициядә битлектән, йөреш көнне битлексез булачак. Маска индивидуальная, стандартная маска медицинская. Медицина битлекләре барысы өчен дә җитәрлек итеп сатып алынды. Перчаткалар менә шундый булачак. Бу куллары тирләмәсән узаграк киеп йөри алсыннар өчен бәйрәм чаралары 2 сәгать тирәсе бара бит. Тантана Jiңу көне җыры һәм бәйрәм концерты белән тәмамланыр дип көтелә. Чара бетүгә көндезге сәгать 12дә Татарстан Jiңу чаңы бөтен Россия акциясенә кушылачак. Бөтен ил буйлап шәхси автомобиль, җәмәгать транспорты, поезд һәм кораблар 1 минут дәвамында сигнал биреп торачак. Быел салют булмый. Ә бәйрәм мизгелләренең туры трансляциясен елдагыча безнең каналда һәм интернет битләрдә карап була. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.